Эфирден алқылар вақта студияда Алсунариева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Олты білгіш күш сынаша. Ознақайда ең яқшы татар тілі һәм әдебиеті оқытушысын сайладылар. Ознақай тибеге һәр вақыт туған тілге шул қадәр сақшылық бараш. Балаларны milli terbiye bir yönelişinde, milli tradisiyalarda, milli ruhta terbiyeli yönelişinde zor iş alıp baradığın rayonlarının birisi. Төп документлы болдылар. Әлмәттә Россияның яшь гражданнарына тантаналы рәвештә паспортлар тапшырылды. Вы ее будете чувствовать и с честью и достоинством нести гордое звание гражданина Российской Федерации. Әлмәт музыка күлиятендә яңа проект. Халык артисты тәҗрибә уртаклаша. Şundan kızıyla işlerle, kızı cevabına değişti. Bak bir günece bu sadece cevabı bekler. Onda böyle bir şey. Он 15 ел дәвамында шәһәр автомобиль юллары идарәсе автомобиль юлларын төзү һәм тәртиптә тоту, шәһәр территориясын төзекләндерү буенча үз эшчәнлеген алып бара. 2020 елдан оешма юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүгә юнәлдерелгән эшләр комплексында башкара. Шәһәрнең яшьләр үзәгендә предприятиенең хисап җыелышы узды. Аның барышында узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясалды һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Идарә директоры Рафис Сафиуллин үз чыгышында 2024 елның предприятие өчен уңышлы булуын билгеләп үтте. Узган ел республика һәм муниципаль программалар ярдәмендә районда 17 километрдан артык юл ремонтлау эшләре башкарылган. Безнең ишегалды программасы кысаларында предприятие 300 ишегалды территориясын төзекләндергән. Шуларның 36-сы 2024 елда. Очрашу барышында алдынгы хезмәткәрләрне бүләкләү тантанасы да узды. Хотелось в первую очередь вас поблагодарить за ту работу, которую делается, она тяжелая. Я вам сказал, когда еще все люди спят, вы фактически уже на дороге. Әлмәттә Россияның яшь гражданнарына тантаналы рәвештә паспортлар тапшырылды. Яшьләр тормышындагы зур һәм дулкынландыргыч вакыйга балалар яшь-үсмерләр иҗаты үзәгендә узды. Безнең төшерү төркемендә аны игътибарсыз калдырмады. Дорогие друзья, уважаемые участники, родители и почетные гости, сегодня мы приветствуем вас на церемонии вручения 14-летним альметьевцам паспортов граждан Российской Федерации. Тантаналы чараны калабызның Казан инновацион университеты филиалы, 21-нче Дай-5 мәктәбе һәм 5-нче гимназия әзерләгән иҗади номерлар башлап җибәрде. Һәрбер чыгыш ватанны саклаучылар елы тематикасына багышланган иде. 20-нче мәктәпнең хореография коллективы Батырны сугыштан көткәндә биюен тәкъдим итте. И сердца их наполнены жгучей тоской, и не слышно кричат. Тантаналы шартларда 33 әлмәтлегә паспортларны район мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская, балалар яшь-үсмерләр иҗаты үзәге директоры Тимур Садыков, кече сержант Рамиль Гарифуллин тапшырды. Башта алар беренчел хәрәкәт бәйгеләренең берсендә җиңү яулаган иң яхшы башлангыч бүлекләрне бүләкләделәр һәм паспорт тапшыру өлешенә күчтеләр. Аплодисменты не умолкают. Бу вакыйга белән котлап, укучыларга илебезнең чын патриоты булырга, мәктәптә бирелгән материалларны тырышып үзләштерергә һәм киләчәктә теләгән югары уку йортларына керүләрен теләделәр. Вступайте в взрослую жизнь. Будьте патриотами своей страны, родины. Мы очень надеемся, что Бу паспорт белән бергә сез хокукларына түгел, бурычлар да алдыгыз. Сез хәзер тулы хокуклы гражданнар һәм улгайган саен җаваплылык хиссе артыр дип өметләнәбез. И вы ее будете чувствовать и с честью и достоинством нести гордое звание
гражданина Российской Федерации. Әлбәттә, Беренчеләр хәрәкәте тарафыннан Biz Россия гражданнары акциясы сентябрьдән бирле ашырыла. Айның һәр соңгы пәнҗешәмбесендә алар паспортлар тапшыралар һәм чараны истә калырлык вакыйга итеп ясарга тырышалар. Бу юлы очрашу Сталинград сугышында җиңүнең 82 еллыгына һәм Ленинград камалышы өзелү көненә дә багышланган иде. В преддверии вот такого праздника Шушында истәлекле көннәргә багышлап ачарга булдык быел паспорт тапшыру чарасын. Безгә, яшьләргә алар турында тагын искә төшереп, патриотик тәрбия бирү мөһим иде. Мероприятие патриотическое воспитание для детей и молодежи, а также для всех жителей нашей республики. Тантанада катнашучыларның һәрберсенә истәлеккә паспорт тышлыклары һәм беренчеләр хәрәкәте билгеләре бүләк ителде. Очрашу азагында истәлеккә фото ясадылар. Березы шумят, отчего белоствольные все понимают. Ознакай шәһәренең ЗАГС бүлегендә яшь ата-аналар мәктәбе проектын гамәлгә ашыру кысаларында йөкле хатын-кызлар белән чираттагы очрашу булып узды. Әлеге проект 2024 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы рәисе грантларын бирү конкурсында җиңүче булды. 2025 елның тәүге дәресендә 15 гаилә катнашты. Алар өчен кызыклы һәм файдалы мәгълүматлар әзерләнгән иде. Тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина материалында. Чара район җитәкчелеге, сырхаухана белгечләре, хатын-кызлар советы вәкилләре, дин әһелләре катнашында узды. Әлбәттә, һәрбер җәмгыятьнең төп бурычы ул әлбәттә матур, ныклы, берләм, тату гаиләләр кору. Менә шушы максат өстендә инде без район җитәкчелеге шактый гына сөйләшүләр алып барабыз, шактый гына эш алып барабыз, хезмәт куябыз. Чыннан да гаиләләрне саклап калу бүгенге көндә инде район күләмендә генә түгел, республика үзебезнең дәүләт күләмендә дә шушы мәсьәлә буларак күтәрелә башлады. Бу әлбәттә безне бүгенге көндә бик шатландыра. Чыннан да район күләмендә инде безнең инде 16 елдан бирле эшләп килә бик матур гына яшь гаиләләр мәктәбе. Очрашуда булачак әниләр, яшь әтиләр, күп балалы гаиләләр катнашты. Бүген инде зур дулкынлану белән шушы яшь гаиләләр өчен, яшь булачак әти-әниләр өчен үткәрелә торган ЗАГС тарафыннан мероприятиегә килдек, чарага килдек. Хактан да инде бик зур рәхмәт районыбызга шушындай чаралар үткәргән өчен. Бу инде яшь ата-аналарга ниндидер юл күрсәтү, аларга декретка чыккан хатыннарга яңа бәбе алып кайтачак, беренче баласын алып кайтасы ата-аналар өчен шундый файдалы чара дип уйлыйбыз һәм зур рәхмәтебезне белдерәбез. Булачак әниләр катнашында мондый дәресләр районда инде 9 елын уздырылып килә. Аның чираттагысы Татарстан Республикасы рәисе грантын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Безнең яшь ата-аналарга багышланган очрашу уза. Ул безнең яшь ата-аналарның мәктәбе дип атала. Ул инде безнең 2016 елдан бирле уза һәм бу очрашуда безнең хәзрәтләр, табиблар катнашалар. Быел инде бу чарабыз безнең грант иясе булды һәм инде без дин әһелләре белән бергә проектта җиңдек республикабызда. Ел дәвамында шушы мәктәбебез шушы грант акчасына узачак. Алхамдулиллах, дәүләтебезгә бик зур рәхмәт шушындай грантлар барлыкка китергәннәренә һәм дә инде алдагы көннәрендә дә менә шулай дус, матур, тату булып, бер гаилә булып яшәргә насыйп булсын. Очрашу барышында бала тудыруга әзерлек, балаларны рухи-әхлакый тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшү алып барылды. Чара музыкаль чыгышлар белән, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия һөнәри бәйгесенең төбәк этабы узды. Анда үзләренең муниципаль этабында җиңүче булган 6 районнан 6 татар теле һәм әдәбияты белгече катнашты. Бәйгене ачу тантанасында Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының директор урынбасары Алсу Шәрипова, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев, мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева, укытучылар катнашты. Ознакай төбәге һәр вакыт туган телгә шул кадәр сакчылык караш, балаларны милли
terbiye bir yönelişinde, milli tradisiyalarda, milli ruhta terbiyeli yönelişinde zor iş alıp baratırgan rayonlarının birisi. Бәйгедә катнашучылар интерактив формада, видеолар белән, кыска информация белән эш итә белү, дәресләрне кызыклы формада алып бара алу осталыкларын күрсәттеләр. Бүгенге бәйгедә 6 районнан 6 татар теле һәм әдәбият укытучысы катнаша. Булар безнең үзебезнең Ознакай районы, Әлмәт, Бөгелмә, Баулы, Ютазы, Лениногорск районнарыннан. Катнашучылар барысы да үзләренең районнарында муниципаль этапта җиңүче булдылар. Без аларның барысына да уңышлар телибез. Җиңүчеләрне билгеләү дә җиңел булмады, чөнки һәр укытучы ныклы әзерлек белән килгән. Үземнең мөмкинлекләремне сынап карарга килдем. Муниципаль турда җиңүче урынын яулагач, минем дә үземне Ютазы районының дәрәҗәсен яклаучы дип бик җаваплы карадым әлеге эшкә. Менә уңышлы нәтиҗәле эшкә өмет итәм. Татар телен һәм әдәбиятын бик тә яратам, шуңа күрә үземне дә бу һөнәр буенча күрсәтергә теләйм. Һәм барысына да катнашучыларга бу конкурста уңышлар телим. Бәйгенең төбәк этабында җиңүчеләр алга таба республика күләмендә чыгыш ясаячаклар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Укытучыларның эшчәнлеге төпле белем һәм милли тәрбия уку йортларының рейтингын билгеләүче хәл иткеч факторларның берсе. Тәҗрибәдән күренгәнчә, үзләре бәйгедә катнашып үрнәк күрсәткән остазларның укучылары да бу юнәлештә актив була. Калабызның Ризатдин Фәхретдин исемендәге гимназиясендә булган вакытта безнең иҗат төркеме моңа кабат инанып кайтты. Ризатдин Фәхретдин исемендәге уку йорты 1991 елда татар гимназиясе буларак ачыла. 5 елдан соң аның үз бинасы төзелеп кулланылышка тапшырыла. Шул ук елны Әлмәт районы депутатлар советы карары нигезендә аңа Ризатдин Фәхретдин исеме бирелә. Гимназистлар галимнең хезмәтләрен көн саен ачык дәресләрдә, мәктәп программасы һәм мәктәптән тыш очрашуларда, шул исәптән төрле бәйге һәм олимпиадаларда да кулланалар. Мисал өчен, нәсел шәҗәрәсен төзегәндә Фәхретдиновлар белән туганлык бәйләнешен ачыклаучыларда шактый. Проект эшчәнлеге 8нче класстан гына каралмый инде. Менә безнең башлангыч класстан ук андый проект эшчәнлеге белән шөгыльләнүче балаларыбыз бар. Ул инде баланы төрле яктан күрсәтә, аның сәләтләрен аша дип әйтергә мөмкин. Татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадаларда катнашып җиңүчеләр арасында Розалия Ханнанова да бар. Туташ бүген гимназиянең 10нчы сыйныфында белем ала. Шуның өстенә гимназиядәге музей эшчәнлеген дә алып бара. Беренче тапкыр безне Наиля Зуфаровна кызыксындырды 7нче класста һәм 8нче класстан шул эшне дәвам итә Рания Газижановна. Шәнлеге миңа бик ошый. 1999 елда ачылган музей экспонатларын укытучылар, укучылар һәм аларның ата-аналары җыйган һәм бүген дә тулыландырып тора. Биредә еш кына тематик дәресләр уза. Гимназиягә килгән кунакларга экскурсияләрне укучылар үзләре үткәрә. Бездә Татарстан күләмендә генә түгел, Россия безнең төрле төбәгеннән килгән кунаклар да бу музейыбызның бик бай икәнлегенә сокланып, безгә уңышлар теләп китәләр. Мәгърифәтче мирасы безгә җиткән кыйммәтле бүләк дип саны гимназия директоры Фируза Вәлиуллина. Шуңа да гимназия укучылары һәм укытучылары күренекле галим исемен йөткән уку йортының лаеклы дәвамчылары булырга тырыша. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Фәрит Яруллин исемдәге Әлмәт музыка күлияте Йолдыз белән очрашу дигән яңа проект башлап җибәрде. Аның беренче кунагы Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Җырчы булачак артистлар һәм укытучылар белән үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Чарада 75 кеше катнашты. Шул исәптән Башкортстаннан килүчеләр дә бар иде. Очрашуда Ләйсән Галиева булып кайтты. Очрашуның беренче өлеше әңгәмә форматында узды. Зәйнәп Фәрхетдинова чараның аерым әһәмияткә ия булуын ассызыклады. Чөнки ул иҗат юлын баянчы һәм композиторыбыз Рәис Нәгыймов иҗат иткән җырларыннан башлаган. Ул җырлар әле дә халык артисты репертуарында. Зәйнәп ханым сәхнәдәге кызыклы вакыйгалар һәм команданың катлаулы ситуацияләрдән ничек чыгу юлын табу турында да сөйләде. Үзенең иҗади тормыш тарихы белән уртаклашты. Шундый очракларның берсе Әлмәттә дә булган. Шуннан без инде нишләргә? Без җырларга тиеш. Бер генә җыр булса да җырларга дип әйтәләр.
анда бәйбек жүрмей, біз машинаны мында яққа өзіміздің шу машинаны алып кетіп бәйбі, зият қабыл нәрселер өтеміз. Жол ешіклерін аштық та, бастық та капучыларына дәжіп. Очрашуның икенче өлеше остахана. Студентлар сәхнәдә җырлап, абырлы җырчыдан вокал техникасын яхшырту буенча гамәли киңәшләр ала алды. Это что-то другое исполнение, басовое исполнение, которое здесь, наверное, оно не нужно, мне кажется. Да, как начиналось, какие-то прозрачные, надо довести. Әлмәт музыка клиятының эстрада вокалы бүлегенең беренче курс студенты Илгинә Милязова балачактан җырлый. Әти-әнисе сәхнәгә аны 4 яшендә үк чыгарган. Хәзердә Илгинә үсеш юлында. Беренче киңәш бит инде ул менә носовой призвук булганын әйтте миңа. Шуның белән мин кешем, ул бар минем, но мин аны бетерергә тырышырмын. Җырлаганда ул нык итеп ишетелә. Минем укытучым үземдә инде менә Зина Фархетдинова әйткән бөтен ошибкаларны, шуларны виш миңа дәрес әйтә һәр көн. Танлы кешеләр, җырчылар бит инде аларның киңәшләре менә безгә, менә киләтә укыган балаларга бик тә кирәк инде. Матуррак, яхшырак җырларга. Сәхнәдәге дулкынлану хисе яшь башкаручыга да, халык артистына да хас кичереш. Аны җиңә белү мөһим ди Зәйнәп Фәрхетдинова. Талантлы кеше академик белеменнән башка да зур артист була ала, әмма үз исендә эшләү кирәк ди ул. Кеше бит инде күңелендә булганын чыгарасы килә. Тавыш беләнме, шигырь беләнме, хикәя беләнме? Менә һәркемнең күңелендә нинди булса бар, әйме? Әмма дөрес итеп үз юлыңны табырга кирәк. Әгәр дә инде эзләнсәң, әлбәттә, нинди дә зур уңышка ирешергә була. Проект алга таба да дәвам итәчәк. Киләсе кунакның исеме әлегә сер итеп саклана. Әлеге проект яңа белем алып, нәшә шундый сертификат алып кайту гына түгел, үз кумирыңнан илһамланып, аның белән аралашу мөмкинлеген дә тудырды. Лейсан Галиева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.